الله أكبر الله أكبر الله أكبر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Һичшиксез барча мактау, хәмд ва сәнага галәмнәрнең Раббысы, хуҗасы ва тәрбиячесе Аллаһ кына лаеклы. Шәһадәт китерәм, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы илаһ юк. Һәм Мухаммад Абдуллаһ улы аның соңгы илчесе ва пәйгамбәре. Аллаһ Раббыбыз субханаһу ва тааля bizlarga o'zining izgi kitobida Qiyama surasida aytadi: Yaqulul insanu yawma idin aynal mafar. Ул kunni qiyomat kunida kishi aytir, qoya qoshirga deyir. Qoya qoshu o'rni kalla la wazar. Yo'q, bu kunni qoshu o'rni bo'lmas deydi. İlâ rabbika yawma idinil mustaqar. Rabbına şuşu kunni varıgızda qaytaşaqsız. Rabbig'iz qarşına qaytaşaqsız. Yunabba'ul insanu yawma idin bima qaddama wa akhar. Va Rabbig'iz qarşına qaytqash kishilarga xabar itashaklar turmush boshidan oxirina qadar ishlagan g'amallarinden. Her birimiz Allah qarşına qaytaşaqbız, hem her birimizga ko'rsatilajak bizning g'amallarimiz. Turmush boshidan oxirina qadar narsa ishladik. Nindi izgiliklar, nindi gunohlar. Va narsa dey Alloh Rabbimiz: "Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira." Lakin kishi ul kunni oqlanirga tirishir. Lakin ul o'z-o'zine shahid bo'lacak. Ya'ni kishi o'z g'amallarini birinchi shiratda ul o'zi shahid, ul alarni bila ishlaganligin, ni sabab, nindi niyat bilan ishlaganligin, lakin qiyomat kunida oqlanirga tirishacak deb aytdi Alloh Rabbimiz subhanahu va taala. Ve ikinci surada Allah Teala ayta: "İqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba." Qiyomat kunida kishiga g'amal daftarin tuttirg'ash, kitobin bergash aytirlar: "O'qi kitobingni." O'qi kitobingni, shu kitobda bo'lgan g'amallaringni, ham bugun sen o'zing o'zingga hisob qiluvchi bo'luving yetadi. Ayy daftarda bor, kitobda bor. Әмма ләкин син үз-үзеңә шахид булуың җитә. Син үз-үзеңә хисап кылучы булуың җитә ди. Әлегә менә бу ике аятта Аллаһ Раббыбыз субханаһу ва тааля кешеләрдә булган бер сыйфатны безгә искә төшерә. Ул да булса акланырга тырышу. Үзеңнең гамәлләреңне, сүзләреңне, эшләреңне акларга. Хәтта кайбер чакта кеше үзенең дөрес түгел икәнлеген белә, хаталы икәнлеген аңлый, дөрес гамәл кылмаганлыгын белә, ләкин ул акланырга тырыша. Һәм беренче чиратта ул үз-үзен күңелле эшендә үз-үзен тынычландыра, үз-үзен акларга тырыша. Һәм башкалар каршында да акланырга тырыша. Әмма ләкин нәрсә ди Аллаһ Тәала, сез акланырга тырышсагыз да, үз-үзегезне акларга тырышсагыз да, үзегезнең
хаталы, дөрес түгел икәнлегегезне үзегез сез беләсез ди. Һәм әлеге хутбәдә менә шушы сыйфат турында сөйләп китәсе килә. Еш кына кеше ниндидер гынах эшли, бозыклык эшли, начар гамәл эшли. Яисә киресенчә ниндидер изгелекне эшләмичә калдыра. Аның өстендә йөкләнгән вазифаларны үтәми. Яисә өстәмә гыйбадәтләрне узып китә кырые белән. Һәм шушы вакытта үзен аклый. Үзен алдалый, ялганлый. Мондай акланулар җәмәгать бик күп була. Бик күп төрле акланулар була. Кайбер очракларда кеше акларга тырыша, аклый үзенең зәгыйфлеге белән, булдыксызлыгы белән, яисә башка төрле ниндидер тышкы факторлар белән. Кеше әйтәсең, кил әйдә мәчеткә, кил әйдә дингә. Нәрсә ди? Юк, вакыт юк ди. Әле эшем бар, гаилә бар, балалар бар, балаларны үстерәсе, кеше итәсе, укырга кертәсе, өйләндерәсе, кияүгә бирәсе, һәм башка, һәм тезеп китә менә шушы акланырга тырыша. Һәм иң куркынычы нәрсә? Ул үзен шуның белән аклый, тынычландыра. Кеше каршында да аклана, һәм үзендә шуның белән аклый. Ләкин хакыйкатьтә әгәр дә күңеле белән үз күңеленә тирән караса, ул белә, мәчеткә килергә бөтен мөмкинчелек бар. Бөтен аның көч-куәте бар. Һәм мәчеткә килүе менә шушы дөньяви максатларга берсенә дә комачауламый икәнлеген ул аңлый. Ләкин менә шушы аңлавын яшерә шушы акланулар белән. Яисә кешегә әйтәсең, кил әйдә мәчеткә укыйбыз, гыйлем алабыз. Ул килә укый игъланнар, мәсәлән, җомгада игълан бирәләр, мәчеткә чакыралар, гыйлем алырга, Коръәнне дөрес итеп укырга өйрәнергә, Аллаһның китабын укырга өйрәнергә. Һәм шул вакытта ул үзен аклый беренче чиратта. Мин карт инде, булмый инде миннән ди. Ул кешеләргә дә әйтмәскә мөмкин, ләкин ул эштән үзен аклый. Мин булдыра алмыйм инде, мин картайдым инде, юк әле башка эшләр дә бар бит әле. Яисә юк анда дөрес өйрәтмиләр, яисә ярар өйдә укырмын ди. Интернеттан укырмын ди. Ләкин тирәнрәк караса күңеленә хакыйкатьтә ул бик яхшы белә. Өйгә кайткач интернетта укымаячагын, гыйлем ала алмаячагын, бик яхшы белә үзенең башы эшләве икәнлеген. Бүгенге көндә башы эшләми дип әйтеп булмый. Хакыйкатьтә ул һәрбер безнең дә әлхәмдүлиллаһ Аллаһ Раббыбыз акыл бирде. Без өйрәнә алабыз, укый алабыз. Ул бәлки башка китаплар укый, газетлар укый, статьялар укый. Нишләптер аңа башына җитә, башы җитә, ләкин гыйлем алырга башы җитми дип үзен аклый. Шуның белән мәчеткә килмәй. Намазга бас, намазыңны калдырма эштә булганда, укуда булганда, хастаханәдә булганда, юлда булганда намазны калдырырга ярамый дип ул ишетә. Әмма ләкин шуннан соң тагын үзен аклый. Юк, анда бит урын юк, вакыт юк, мөмкинчелек юк. Әмма ләкин күңел белән аңлый. Шушы акланулар белән ул бары тик үзенең яисә оялчынлыгын, яисә башкалардан, башка кешеләрдән куркуын акларга тырыша. Ул урын эзләп тә карамады, табып та карамады, намаз укырга сәбәп кылып та карамады, уже сразу үзенә аклану тапты. Уже нашел себе оправдание. Эшләмәскә ди. Әмма ләкин Аллаһ Раббыбыз Субханаһу ва Тааля безгә диндә без күтәрә алмаслык әйбер йөкләмәде. Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Ла юкаллифуллаһу нафсан илля вус'аһа." Аллаһ кешеләргә күтәрә алмаслык әйбер йөкләмәде. Димәк, безгә диндә булуыбыз, намазда булуыбыз, гыйлем алуыбыз, алар берсе дә безгә күтәрә алмаслык әйбер түгел, безнең тормышыбызга комачаулаучы әйберләр түгел. Шулай итеп, кеше аклана төрле сәбәпләр белән, үзенең зәгыйфлеге белән мәчеткә килә, карый, аяк астында чүп ята, кар яуган. Намазда әйтәләр, намаздан соң җәмәгать карны көрәгә чыгый әле. Мәчеттән соң чыга, карый кешеләр көрәк тотып кар көриләр. Ләкин шул вакытта ул үзенә аклану таба күңелендә. Яра ниндидер эшләр бар, уйлап чыгара үзенә. Ләкин тирәнрәк караса, ул бик яхшы аңлый. 15 минут, 20 минут, ярты сәгать ул рәхәтләнеп, көрәк тотып, Аллаһ Тәгаләнең йорты тирә-юнен кардан чистарга мөмкин ул. Ләкин менә шушылай аклый үзен.
эшләмәскә дип. Үзен алдалый, үз-үзенә таба акланулар. Ләкин хакыйкатьтә ул аны эшли ала. Булсын ул кар көрәүме, булсын мәчет территориясендә булган субботникмы, бит, төрле чаралар, фитр садакасын тарату, корбан садакасын, корбан итләрен тарату. Нинди генә изгелек булмасын, шушы изгелек кырыйннан ул үтеп китә һәм үз-үзен аклый. Яра, мин моны эшли алмыйм әле, вакытым юк дип әйтә. Бик сирәк действительно кешенең вакыты булмаска мөмкин. Әмма күпчелек рәвештә ул бары тик үз-үзен алдалый һәм аклый гына. Шулай ук кеше аклый үзен изге максатлар белән, изге ниятләр белән гаиләсендә хатынына зулым кыла, кул күтәрә, яисә, мәсәлән, инде хатыны белән яшәми дә, ләкин аны аермыйча интектерә, мин аны тәрбиялим дип. Яисә мин ул хатынның зулымыннан башка ирләрне саклыйм дип, төрле сәбәпләр уйлап таба. Изге ният имеш, үз-үзен аклый җәмәгать. Шулай ук дәгъват кылам, туганлык җипләрен үзмим дип, бара бозык җирләргә, харам мәҗлесләргә, харам бәйрәмнәргә һәм шунда үз-үзен аклый, мин монда изге ният белән барам ди. Ләкин хакыйкатьтә күңелендә караса ул белә, тирән аңласа ярамаганлыгын һәм аның нәтиҗәсе юк икәнлеген. Шулай итеп, изге ният белән дә кеше үзен аклый. Аклый үзен зәгыйф дәлилләр белән, ниндидер бер-ике галимнең әйткән сүзе белән. Әйтә, Коръәндә бит тәмәке турыдан-туры тыелмаган ди. Шулай итеп, тәмәкесен ташламый. Әйтә, менә хәзер бит инде башкача яшәп булмый, кредит алырга кирәк, ипотека кирәк, ничек инде башкача яшәп булсын дип, шулай итеп үз-үзен аклый ниндидер сирәк дәлилләр белән, бит ныклы булмаган галимнәрнең сүзләре белән. Әмма ләкин күңеленә кайтса, аның күңеле моңа бер дә риза түгел. Ул үзенең хаталы икәнлеген аңлый. Һәм бик тә еш була торган аклану җәмәгать башка кешеләрнең хаталарына карап аклану. Менә алар эшлиләр бит әле. Алар сөйлиләр бит әле. Алар моны кылалар бит. Яисә, нигә соң мин эшлим, тигеләр эшләмәгәндә? Мәчеттән чыгып бара, бер 10 кеше киткән, көрәми кар. Менә алар да көрәми, яра, мин дә көрәмим дип китеп бара. Аларга башка кешеләрнең гөнаһларына, кимчелекләренә, хаталарына карап, үз-үзен аклый. Кеше каршында түгел, күңелендә үз-үзен шулай итеп аңлый. Һәм шулай әлбәттә шайтан да монда тәэсир итә аңа. Тагы да ныграк менә шушы аклануын көчәйтә. Ничек мөшрикләр, динсезләр кыямәт көнендә әйтерләр: "Ва қалу раббана инна атa'na sadatana wa kubara'ana fa'dalluna sabila." Ул көнне динсезләр әйтерләр: "Эй Раббыбыз, без буйсындык үзебезнең җитәкчеләребезгә һәм өлкәннәребезгә, алар безне адаштырдылар" дип. Ләкин ул аклану кабул ителми. Чөнки икенче аятта Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Ла таксибу куллу нафсин илля алейха." Һәрбер кеше кылган гөнаһысы аның үзенә генә була ди. "Ва ла тазиру вазирату визра ухра." Һәм бер генә дә кеше башка кешенең йөген үз өстенә алмаячак. Син гөнаһ кылдың, син җавап бирәсең. Ул гөнаһ кылды, ул җавап бирәчәк. Ул изгелек эшләмәде, кыямәт көненә аңа җитмәячәк ул изгелек. Нигә соң кеше башкаларның хаталарына карап, башкаларның зәгыйфлекләренә карап үз-үзен аклый? Һәм шулай ук җәмәгать кайберәүләр акланалар, үз-үзләрен аклыйлар: "Мин инде җитәрлек эшләдем" дип. Вакытында карында көрәдем, вакытында мәчет өчен тырыштым, вакытында садакасында бирдем, мәҗлесләрдә дә катнаштым, инде гыйлемне дә алдым, укырга да йөрдем, бер 10 ел элек җитте инде. Алай да аклана кеше. Мисал, бигрәк тә куркыныч җәмәгать. Аллаһ Раббыбыз нәрсә ди? "Вa'буд раббака хатта я'тияка al-яқин." Раббыңа гыйбадәт кыл үлгәнче. Бу дөньядан киткәнче син гыйбадәт кыл. Тырыш, эшлә, калдырма. Кем сиңа әйтте синең изгелекләрең җитә дип? Кыямәт көнендә һәрбер изгелек өчен кеше көрәшәчәк. Кеше башкалардан эзләячәк бу изгелекне. Килер әти-әнисенә, килер балаларына, килер хатынына: "Бир әле миңа азрак изгелекләреңне", яки беркем дә сиңа бирмәс. Һәрбер кеше үзен кайгыртачак. Һәм ничек бу дөньяда кеше әйтергә мөмкин: "Ярар, мин үз вакытымда эшләдем, җитте инде миңа" дип.
Юк, җәмәгать. Үлгәнчегә кадәр тырышырга кирәк. Һәм бу дөньяда бу аятларның максаты нәрсәдә, вагазның мәгънәсе нәрсәдә? Үз-үзебез белән тугры ихлас булыйк, җәмәгать. Надо быть честным с самим собой. Что-то ты не делаешь или что-то оставляешь, когда у тебя есть возможность совершить благое дело, или же совершаешь какие-то греховные поступки, загляни в себя. Хватит себя оправдывать какими-то непонятными оправданиями, что ты не можешь, или нет времени, или я уже достаточно в свое время сделал, или вон другие же не делают, почему мне делать, или пусть другие работают. Таким образом, человек сам себя оправдывает и лишает себя такого блага, таких огромных возможностей лишает. Һәм бу дөньяда, җәмәгать, без акланырбыз. Бу дөньяда үз-үзебезне акларбыз, әмма ләкин ахирәттә акланып булмаячак. Кешенең тәне аңа каршы үзе сөйләячәк. Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Хәтта иза ма җаኡха шаһида алейһим самъухум ва абсаруһум ва җулудухум бима кану яъмалун." Җәһәннәм уты янына килгәч, кешеләрнең колаклары, күзләре, тәннәре әйтеп бирерләр кешенең нәрсә эшләгәннәрен, шаһидлек кылырлар аңа каршы. Ва кеше әйтер: "Ва қалу ли джулудихим лима шахидтум алейна." Әй тәнем, нигә син миңа каршы сөйлисең дип әйтер. Қалу антақана Аллаху аллази антаqa кулла шей. Безне сөйләттерә, бөтен нәрсәне сөйләттергән Аллаһ субханаһу ва тааля. Ва хуа халақакум аввала маррати ва илейхи турҗаун. Ул сезне бар кылды, һәм сез Аллаһ каршына кайтачаксыз. Шуңа да җәмәгать һәр вакыт үз-үзебез белән ихлас, тугры булырга кирәк. Кешеләр каршында кайбер чакта акланырга мөмкинбез, әмма ләкин күңелебез белән без беләбез. Без үз-үзебезгә шаһид, мы свидетели сами себе. Мы знаем, из-за чего мы не делаем то или иное действие, или наоборот, из-за чего мы делаем тот или иной грех. И не надо пытаться себя оправдать. Ведь в судный день наши тела будут свидетельствовать против нас самих. Слух, зрение, тело человека будет говорить: вот он это сделал, то не сделал, вот это совершил, потому что то-то, то-то с такими-то намерениями. Субханакаллаху ва бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху